Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Уңайлы шәһәр мөхите, Азнакай паркын яңарттылар. Бу бик матур, шундый парк булачак, үзебезнең балаларыбыз өчен, үзебезнең яшьләребез өчен. Уйнарга да уйнарга, РТСта яңа балалар мәйданчыгы төзиләр. Монда балаларның шатланып уйнаганнары, шыр-шыр монда төне буе, алар шундый шатлар, аларга бу бүтән үзләренә бер бәхет рәхәтлек. Актив ял, сап белән йөзүдә катнашучылар әйләнә-тирә мөхитне кайгырта. Многие предложили как раз совместить мероприятие это совместно с коллегами, уже привлечь детей, так сказать, показать с раннего возраста, что надо беречь экологию. Азнакайда Рауэль Ишкаев исемендәге паркны яңартуның беренче этабы төгәлләнде. Иҗтимагый киңлек Татнефть компаниясе һәм муниципалитет тарафыннан гамәлгә ашырыла торган уңайлы шәһәр мөхите булдыру проектының бер өлеше булды. Ял итү зонасын тантаналы ачу турында тулырак мәгълүмат безнең коллегаларыбыз материалында. Азнакай нефть идарәсенең элекеге җитәкчесе, районның мактаулы гражданины һәм нефть тармагының хөрмәтле ветераны Рауэль Ишкаев хөрмәтенә аталган парк инде күп еллар шәһәр халкын үзенә җәлеп итә. Төзекләндерүнең заманча элементлары таныш мәйданчыкка гармонияле рәвештә туры килә. Биредә җәяүлеләр өчен музыка фонтаны, яңа сәхнә, ял итү зоналары, җәяүлеләр өчен уңайлы маршрутлар булдырылган. Мәйданчык төрле яшьтәге кешеләр өчен җайлаштырылган. Балалы яшь гаиләләрдән алып өлкән яшьтәге шәһәр кешеләренә кадәр. Бик зур рәхмәт, балаларны сөендергән өчен бик зур рәхмәт. Зур рәхмәттән башка берәү дә юк. Иң главный әйбәт булган бөтен җирдә булган бу. Яңартуның максаты косметик үзгәрешләр генә түгел, бу халык ихтыяҗларына җавап, шәһәрне уңайлырак итүгә омтылыш. Мин Мәскәү шәһәреннән ялга кайттым. Монда бик күңелле, миңа ошый. Мин әле су коенмадым, интервьюдан соң һичшиксез йөгереп узармын. Миңа монда ошады. Территорияны яңарту Азнакайда яшәү өчен уңайлы мөхит булдыру күп еллык традицияның мантыйкый дәвамы булып тора. Аның нәкъ менә Азнакайда нефть-газ чыгару идарәсе башлыгы булып эшләгән легендар нефтче Ишкаев паркында ачылуы куанычлы. Ул эшләгән вакытта бөтен Азнакай районы яңартылган. Һәм менә бүген Татнефтьнең 75 еллыгы елында бу шәһәр өчен чираттагы бүләк. Фонтан һәм аның тирәсендәге территорияны ачу паркны яңартуның беренче этабы гына. Әле автодром булачак, 2 атнадан соң ачабыз. Ансыда нефтьчеләрнең ярдәме белән 26 миллион акча бирелде. Һәм инде икенче елларга да без монда әле бик зур эшләр планлаштырабыз. Бу федераль программалар буенча, республика программалары нигезендә, һәм инде Татнефтьнең ярдәме белән бу бик матур, шундый парк булачак, үзебезнең балаларыбыз өчен, үзебезнең яшьләребез өчен. Район хакимияте федераль программада катнашуга гариза әзерли. Бу ял итү, мәдәни чаралар һәм сәламәт яшәү рәвеше өчен тулы кыйммәтле шәһәр мәйданчыгы булдыруны тәмамларга мөмкинлек бирәчәк. Территория была закрыта, она была всегда за забором, и в этом году Моңа кадәр территория койма белән әйләндереп алынган иде, чөнки биредә аттракционнар урнашкан. Быел халык өчен парк тулы масштабта ачыла, уникаль очрак. Без аттракционнар белән аерым зонаны үзгәртеп кору һәм үз периметрыннан паркка кадәр тулы күләмдә ачу турында уйлыйбыз. Теләсә кем теләсә кайсы вакытта балалар мәйданчыкларына, фонтанга һәм тормышка ашырылачак тыныч зоналар юлларына керә алсын өчен. Бу шәһәр өчен зур уңыш булачак. это будет большой успех для города. Бәйрәм бүләксез булмый. Ял зонасын төзүдә катнашучыларга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында булачак 1нче сыйныф укучыларына портфельләр бүләк иттеләр. Кичке якта фонтанның утлары да янып торачак. Җәй дәвамында һәр шимбәдә биредә Азнакайлылар өчен һәм килгән кунаклар өчен дискотекалар үткәреләчәк.
Илмира Шарифуллина, Руслан Ярмиев, Рустам Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. РТС микрорайонында яңа балалар мәйданчыгы барлыкка киләчәк. Ул дуслык урамындагы 5А һәм 7А йортлары ишегалларында урнашачак. Эшләр инде башланды. Эшчеләр территорияны чистарталар һәм мәйданчыкка нигез әзерлиләр. Тиздән анда уен комплексы урнаштырылачак. Эш барышын безнең төшерү төркемедә күреп кайтты. Проект буенча куркынычсыз резина өстлүкле заманча балалар мәйданчыгы төзү, төрле яшьтәге балаларның актив ялы өчен кече архитектура формалары һәм элементлар урнаштыру каралган. Здесь жители много лет уже просили, чтобы им благоустроили детскую площадку. И вот в этом году, благодаря гранту Татнефти, были выделены средства в размере 5 миллионов рублей. Төзекләндерелгән территорияны һәм яңа балалар мәйданчыгын биредә яшәүчеләр күптән көттек дип уртаклаша. Күпләр балалар күптән көтәләр инде безгә. Менә булар. Нитергә уенчыклар куярга. Шундый әйберләр куярга бигәгәр була. Балалар бик кирәк, шул хәтле кирәк. Монда балаларның шатланып уйнаганнары, шыр-шыр монда төне буе, алар шундый шатлар, аларга бу бөтендә үзләренә бер бәхет рәхәтлек кирәк. Бик тә кирәк үскән. Валентина Николаева дуслык урамындагы йортта 50 елдан артык яши. Бу мәйданчыкта башта улы, аннары оныклары, хәзер инде оныкчыклары белән вакыт үткәрә. Мы очень рады этой детской площадке, что вы все убрали, вот эти вот железки, которые еще мой сын катался на этих детей, а моему сыну уже 52 года, и внучата все здесь. Очень-очень рады. Кто это сделает, всем будет спасибо. Яңа мәйданчык барлыкка киләчәк, ишек алдының чын бизәге булып, менә әлеге чыршы тора. Аны биредә яшәүчеләр үзләре берничә ел элек утырталар. Проектлау барышында аны саклап калырга кирәк дигән фикергә киләләр. Шуңа күрә мәйданчык нәкъ менә аның артында урнашачак. Шулай ук безнең Ишегалды республика программасы кысаларында бу территориядә җәяүләр юллары төзекләндереләчәк. Алсын Нуриева, Рамил Бузартдинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Күрше авыл җирлекләре фермерлары безнең амбар корылмаларын алырга телиләр. Яңа Кәшир авылы халкы безнең телекомпаниягә шундый проблема белән мөрәҗәгать итте. Фермерлар берничә ел дәвамында файдаланган корылмаларны аукционга куйганнар. Сатуларда катнашырга теләүчеләр дә табылган. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Яңа Кәшир авылында 20дән артык шәхси ярдәмче һәм фермер хуҗалыгы гаилә фермалары бар. Алар бергәләп 900 гектарга якын җир эшкәртәләр. 140 баштан артык эре һәм 300-гә якын вак мөгезле терлек 12 ат асрыйлар. Соңгы 7 елда 5 фермер инвестор белән килешү буенча амбар корылмаларында бертөкле культураларын һәм техникасын саклаган. Үз көчләре белән бинада ремонт ясаганнар. Эшлекле партнер эшен туктаткач, объектлар муниципалитет балансына күчә. Хәзер аларның быел булачак уңышларын сакларга урыннары юк. 50 гектар безнең арпа чәчелгән, 30 гектар будайыбыз чәчелгән. Һәм безнең кырыйда менә калган фермерларның да өметләре барыбызныкыда. Менә шушы складларда. Безнең техникалар алынган. Хөкүмәт акчасына түгел, үзебезнең хезмәт хакыннан чыгарып, яки мин инде как пенсионер буларак бу балалар өчен душой янам. Инвестор киткәннән соң халык борчыла башлый һәм администрация вәкилләре белән җыелыш оештыра. 1 ел буе җавап көтәләр. 11 июль Әлмәт районының җир мөлкәт мөнәсәбәтләре һәм шәһәр төзелеше эшчәнлеге комитеты корылмаларны сатуга куюын беләләр. Сатуда минималь ставка елына 532 мең тәшкил итә. Шулай ук анда катнашу өчен 53 мең түләргә кирәк була. Мондый сумманы халык күтәрә алмый. Эш булмаса кешеләр дә китәләр, балалар да китәләр. Күпчелеге менә шу җирләрдә эшләп йөриләр. Безнең бөтен ул Аллаһ Тәгалә менә бу җирне безгә аманат итеп биргән. Без менә бу җирне сакларга тиеш. Без үз торган җиребезне, безнең менә бу шушы торган җиребез безгә безнең өебез менә бу. Менә бу өйне сакларга тиешбез. Һәрберебезне безнең үстебездә менә бурычыбыз менә бу. Бүген фермерлар авыл икътисадында мөһим роль уйный. Алар авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерүне, эш урыннарын булдыруны һәм инфраструктураны үстерүне тәэмин итәләр. Яңа Кәшир авылы халкы киләчәктә дә үз җирләрендә яшәргә һәм эшләргә, авыл хуҗалыгын үстерергә тели. Шушы күләмдә җир эшкәртеп, маллар тотуны дәвам итүдә амбар корылмалары зур роль уйный. Иске амбарлар түбәләре беткән. Без бүгенге көндә аларны төзекләндерерик, түбәләрен ябырыйк. Менә бу безнең артта тора торган 72 метрлы зданиянең түбәсен җил алып аткач, без аны үзебезнең хезмәт белән, үзебезнең көч белән, авыл егетләре белән восстановить иттек.
Әгәр дә мәгәр безгә бу амбарларны кире кайтарсалар, безнең авыл хуҗалыгына бирсәләр, без бу амбарларның түбәләрен ябып, стеналарын ныгытып, бөтен әйберләрен территориясын чиста итеп, матур итеп, үзебезнең авыл хуҗалыгыдагы мини фермерларыбызның бөтен җитештерген икмәкләрен тотырык шунда. Әлмәт районының җир мөлкәт мөнәсәбәтләре һәм шәһәр төзелеше комитетында әгәр җир кишәрлеген сату яки арендалау буенча аукционга бер генә гариза бирелгән булса һәм бу гариза бирүче катнашчы булып танылса, аукцион узмаган дип таныла, дип билгеләп үттеләр. Мондый очракта бердән-бер катнашучы участокны сату алу яисә арендалау шартнамәсен аукцион өчен билгеләнгән башлангыч бәядән төзергә хокуклы. Яңа Кәшер авылының амбар корылмалары очрагында аукционда катнашырга теләүче бердән-бер булган һәм аның белән аренда килешүе төзеләчәк. Администрациядә вәзгыять буенча тулырак мәгълүмат бирүдән баш тарттылар. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луча Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Актив ял итү һәм табигатьне саклау энтузиастлары экологик йөзүдә берләштеләр. Маҗараларга һәвәслекне һәм әйләнә-тирә мөхитне кайгыртуны берләштергән проект 75 ел яхшылык тудырабыз бәйгесе кысаларында тормышка ашырылды. Я вам дал весло взяли и постарайтесь ничего не делать, просто сидеть. Когда все спустимся, потом уже повернем в сторону русла реки и поплывем. Ничего не делать — это самое сложное. Мөһим инструктаж һәм кызыксындырган сорауларга җавап бирелгәннән соң барысы да йөзүгә әзерләнә башладылар. Дала зәй буенча эко-йөзүне Татнефть АЗС Центр җәмгыяте Әлмәт филиалы инициатив хезмәткәре, җитештерү техник бүлегенең әйдәп баручы инженеры Максим Осипов. Мондый проектка аны былтыргы йөзүләр илһамландырган. В том году мы с коллегами уже сплавлялись на САПах. Идея очень интересная, многим понравилась. И многие предложили как раз совместить мероприятие это совместно с коллегами, уже привлечь детей, так сказать, показать с раннего возраста, что надо беречь экологию. Мондай очрашу хезмәттәшләрне, аларның гаиләләрен берләштерүгә һәм экология турында кайгыртуга юнәлдерелгән. Биредә 15 гаилә катнашырга булган. Нет, тогда вам надо веслом поменяться. Катнашучылар үзләрен тактада сынап кына калмыйча, яр буенча стартуга да үз өлешләрен кертә алдылар. Нәтиҗәдә 20 капчык чүп-чар җыелды. Такой формат позволяет провести время вместе, пообщаться и внести общий вклад в чистоту реки. Искәртеп үтик, Татнефть компаниясе һәм Татнефть профсоюзы белән оештырылган 75 ел игелек тудырабыз бәйгесе 200дән артык гариза кабул иткән. Социаль юнәлешле инициативалар грантына гамәлгә ашырылган проектлар турында тулырак 30 июльдә 19:40 Татнефть профсоюз яңалыклары тапшыруында сөйләрбез. Узган ялларда яшь баскетболчылар әйләнеп узу усталыгын, ерактан тегәл ыргыту һәм югары тизлекне күрсәтте. Әлмәт шәһәр паркында 3-3 Әлмәт баскетбол лигасының 2нче туры узды. 24 команда үзләренең спорт рухын һәм яхшы күнекмәләре белән җиңүче исемен яуларга омтылды. Чара хакында тулырак Алсу Нуриева материалында. 3-3 Әлмәт баскетбол лигасының 2нче туры тамашачыларга мавыктыргыч матчлар бүләк иткән 100гә якын яшь спортчыны җыйды. Турнирлар талантлы уенчыларны ачыклап кына калмый, ә республикада балалар яшүсмерләр спортын үстерүгә дә ярдәм итә. Я вот команду вожу на... Мин команданы Россия беренчелегенә бөтен Россия ярышларына йөртергә тырышам. Андый уеннарда катнашучы уенчыларның осталыгы күпкә югарырак. Безнекеләр көчле уйнаучы егетләргә каршы уйнаганда, алар уйнауда яхшырак. Шуңа күрә безгә бүген Алабуга, Димитровград, Актаныштан килгән командалар бар. Алар һичшиксез уен ягыннан үсәчәк. Поэтому вот команды, которые приезжают к нам с Елабуги, Димитровграда, Актаныша, они в игровом плане растут. Ярышлар 3 яшь категориясендә узды. Катнашчылар югары дәрәҗәдәге осталык һәм җиңүгә омтылыш күрсәттеләр. Актаныштан 3-3 Әлмәт баскетбол лигасының 2нче турына 2 команда килә. Икесенең дә нәтиҗәләре яхшы. Алар 2нче һәм 3нче урынга лаек була. Мен бу клуб өчен 4 ел йөрим. Без бүген характер өчен 2нче урын алдык. Җиңел булды инде. Бик авыр сизмәдек. Зинурдай. Мондай баскетболның урам версиясе стритбол дип атала. Ул классик баскетболдан мәйданчыктың зурлыгы һәм кагыйдәләрнең бераз башка төрле булуы белән аерыла.
Ішкі үш ойынны бірінші ширатта баскетболдан ойыншыларының соны білен ойырлам. Көргенігізше, менің ортта командаларда үшішер кіші. Шулай ук ойыншылар алмашқанда ойын тоқтамышы дәуам ете, һәм оның ұзындығы дағын баскетболдан кимрек. Димитровград шәһәреннән турнирда катнашучылар шулай ук матур уен күрсәтеп финалга чыгалар. Уңышның сире даими тренировкаларда һәм еш ярышларда катнашу дип билгеләп үтәләр. Занимаемся достаточно часто. Выезды 2 раза за месяц. Отыгрываем турниры как областного уровня, так и всероссийские. Вот последнее соревнование было в Смоленске, оранжевый атом. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, яшьләрнең баскетбол белән кызыксыну дәрәҗәсе һәм аларның уйнау усталыгы елдан-ел арта. Һәм алга таба да яшь уенчылар үзләрен күрсәтә алачак яңа вакыйгалар планлаштырылган. Мисал өчен 2 август көнне Азатлык фестивале кысаларында баскетбол буенча турнир узачак. Катнашырга теләүчеләргә алдан теркәлергә кирәк. Әлмәт баскетбол лигасының 3 этабының иң яхшы уенчылары сентябрьдә Казан шәһәрендә Татарстан лигасының 3-3 Галкин кубогы суперфиналында катнашачак. Алсунуриева, Рамил Бизартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат, иртәгә 14 сәгатьтә Көнбатыш Капка микрорайонында пилотсыз очу аппараты һөҗүме куркынычы турында хәбәр итү системасын сынап карау узачак. Бу тест тикшерүе. Бу хәбәргә бәйле рәвештә бернинди гамәлләр кылырга кирәкми дип кисәтә администрация вәкилләре. Бүгінгі шулар иде. Милет Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.